Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.
Моңсыз яши аламыни? Татар күңеленә моң кирәк. Кальяныңны гына сузып җибәр, дәррәү кушылыр аңа мең тирәк. Кайда йөрсәм тоям татар моңын, ул моңлы да, уйлы, шаян да. Кара елларда да тынмаган ул, тынмас инде яңа заманда. Хәерле кич исәнмесез, моң сөюче газиз милләттәшләребез. Хәерле кич, кадерле дуслар! Без сезне елга бер генә тапкыр үткәрүче, дөньябызның төрле почмакларында сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче Татар моңы 2017 яшь башкаручылар телевизион бәйгесендә кайнар сәламлибез. Бәйгебезнең бихисап сайлап алу турлары инде артта калды. Бүген исә гала концертта бары тик иң-иңнәр генә чыгыш ясаячак. Һәм сез моңа үзегез дә инанырсыз. Шулай итеп, Татар моңы 2017 бәйгесен башлыйбыз. Бәйгебезнең төп максаты булып татар халык җырларын һәм татар композиторларының әсәрләрен пропагандалау, яшь буынга милли мәдәниятебезне җиткерү, талантлы яшьләрне барлау һәм аларның иҗади үсешенә ярдәм итү тора. Һәм әлбәттә миңа калса Татар моңы үз максатына ирешә. Хәзер сәхнәбез түренә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Атлас кызы Ратникованы чакырабыз. Сезнең көчле алкышларыгыз белән. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле яшьләр. Бәйрәм белән сезне барыгызны ихлас күңелдән һәм республика җитәкчеләребез исеменнән сезгә кайнар сәламнар тапшырырга рөхсәт итегез. Бу конкурс чынлап та зур бәйрәм безнең өчен, барыбыз өчен дә. Конкурслар, җыр конкурслары, моң конкурслары республикабызда бар, юк түгел. Һәрберсенең үз урыны бар, үз йөзе бар, күпсенергә кирәкмим. Максатларын әйтеп китте, менә алып баручыларыбыз. Бу инде конкурс, Татар моңы конкурсы башка конкурслардан аерылып тора. Ул телевизион конкурс дисәк тә дөрес булыр. Шуның белән дә яшьләрне үзенә тартадыр дип уйлыйм. Алар да менә зур өметләр баглыйлар. Оештыручыларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки мондый зур конкурсны оештыру ул бик авыр. Менә бездә әйтәләр бит инде ашаган белми тураган белә дип. Менә нәкъ үзе. Бу менә безнең бүген сәхнәдә күрәчәк әле 90-га якын номер булачак бүген. Ул менә айсбергның шул менә өстәге бер кичкенә генә өлеше. Зур эшләнгән эшләр, алар әлбәттә тамашачыга күренми, ләкин аның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Яшьләребезгә рәхмәт әлбәттә. Чынлап та өметләнеп киләләр Казанга, өметләрегез аклансын. Җырлар иҗат итүче шагыйрьләргә, композиторларга мөрәҗәгать итәсем килә. Безгә бүгенге көндә менә тирән мәгънәле, моңлы, җырлап туймаслы, тыңлап туймаслы җырлар кирәк. Шундыйларны насыйп булсын язырга, иҗат итәргә. Яшьләргә инде әлбәттә менә нәкъ шулай итеп, тыңлап туймаслы итеп җырларга бүген җиңеп чыгарга барыгызга. Барыгыз да җиңми инде әлбәттә, но иң көчлеләрегезгә дип әйтим. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге халкыбыз өчен шактый катлаулы чорда татар моңы халкыбызның күңелен юатсын. Милләттәшләребезне сокландырсын, шатландырсын, берләштерсен, дөнья буйлап яңгырасын. Бәйрәм белән сезне. Амин, шулай булсын. Изге теләкләрегезгә зур рәхмәт. Зур рәхмәт Римма Атласына, көчле алкышлар. Зур рәхмәт җылы теләкләрегезгә. Һәм әлбәттә инде алкышлар белән безнең катнашучыларыбызны сәхнә артына озатыйк әле дуслар. Уңышлар телик аларга. Аллага тапшырдык. Biz devam ederiz. Bugün Tatar Moңы бәйгесендә халкыбызның мәшһүр спектакльләрдән, фильмнардан мәңгелек җырлар яңгырыячак. Яшьләр һәм остазлар бер сәхнәдә чыгыш ясаячак һәм шулай көтелмәгән дуэтлар да булачак.
әміне бірінші күтілмеген квартет, ол біз. Шыннан да, бұйыл біздің командаға Кәрим Тинчурин театры актрисасы Резида Саляхова һәм Әлмәт театры актері Динар Хusnudinov қосылдылар. Әйді біз мұғырақ алқышлық аларға. Бұл алқышларны біз ешлер сізге бүләк етеміз, һәм конкурсанттарымыз янына кіріп кетеміз. Сәхнә сізнекі. Бик зур рәхмәт. Шулай ук бу алкышларда сезнең өчен Динар, синеңчә ничек татар театрының символы, йөзек кошы дип кайсы спектакльне атап була икән? Резидә минемчә генә түгел, һәрбер тамашачы шулай уйлыйдыр, ул әлбәттә инде Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәле. Бик килешәм, әлеге драма 1926 елда иҗат ителә һәм шул ук елда сәхнәгә куела. Һәм төп рольне Булат ролен кем уйнаган дип уйлыйсың? Бик дөрес, автор үзе Кәрим Тинчурин уйнаган. Әлбәттә, нинди генә артист Булат ролен уйнарга хыялланмый микән? Килешәм, андый артист юктыр. Күзеңнән күреп торам, синең дә хыялың, теләгең юк түгел. Бирсен Ходай. Бүгенге моң бәйрәмендә исә Зәңгәр шәл спектаклендәге Булат җырын әлеге рольне кайчандыр үзе башкарган Әсхәт Хисмәтов башкара. Һәм үзе генә түгел, сәхнәдә татар моңа бәйгесе лауреатлары Яршаллы егете Муса Камалов, Әлекидән Илшат Гыбайдуллин һәм Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәтов. Кәрим Тинчурин сүзләре Сәвит Сәйдәшев бир. Şapkırlar, batır yigitler, dostlarım selam ettiler. Yakın dostlarga, matır kızlarga, sinde kodaşa, eliksiz kalma. Anda yoğura, anda yok sabah, anda yıkmekini. Bağlar sadır, eşkiler sanır, nomerlar tabır, mengerler dine, sani varanda. Yigitler, min yürgen jirler, yigitler, min kurgan iller, yarakta, jalayaklarda, yarakta, taş bulmayanda, adır şartlarlar, ayaktasında, dimer kümerler, vazilaranda. Mekne analar satar, işçiler sanır, nomerlar dağır, mengerler güne sanilaranda.
Камалы Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгының махсус Өмет премиясы белән бүләкләнә. Илшат Габайдуллин 26 яшь Әлки Илһам фонды бүләгәйләсе һәм Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт. Зур рахмәт егетләргә. Әйе, хәзер сәхнәбездә яңгырашак җыр мәшһүр җырчыбыз Флора Сөләйманова репертуарыннан Габдрахман Абсалямовның Ак чәчәкләр әсәренең бизәге булган Гөлшахидә җырын ул бик яратып башкара. Әсәргә нигезләнеп төшерелгән телевизион спектакль тәүге тапкыр зәңгәр экраннарда узган гасырның 70нче елларында чыга. Театр сәнгатен сөюче тугры тамашачылар Нәҗибә Ихсанованың Гөлшахидәсе белән Әсхәр Шакировның Мансурын яхшы хәтерлидер. Әйе, Татарстан Яңа Гасыр каналы үз тамашачысына зур бүләк ясады. 2015 елда әсәргә нигезләнеп сериал, фильм төшерелде. Легендар Гөлшахидә җырын исә без бүген фильмда шушы образны уйнаган Резидә Сәләховадан, бәйгебезнең конкурсанты 15 яшьлек Казан кызы Әдилә Исмәгыйловадан һәм Татар моңы 2014 лауреаты Энҗе Шаймурзинадан ишетербез. Рәхим итегез, кызлар. Гөлшахидә җыры, Габдрахман Абсалямов сүзләре, Җәүдәт Фәйзиев. Әдилә Исмәгыйлова 15 яшь Казан, Энҗе Шаймурзина һәм Резидә Сәләхова. Әдилә Исмәгыйлова Татарстан Республикасы каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм итү фондының махсус призы белән бүләкләнә. Әдиләне котлар өчен сәхнәгә фонд җитәкчесе Нурия Хашимованы чакырабыз. Әлбәттә, көчле алкышлар белән дуслар, әйдәгез әле. Исәнмесез? Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, хөрмәтле катнашучылар.
барығысында шушы матур татар мұңы белән чын күңелдән тәбрик итәм. Чыннан да инде менә ничә еллар буе безнең татар мұңы фестивале үзенең юлларын алып, үзенең матур җырлары белән безне монда җыя. Инде безнең әдиләбезгә уңышлар телисе килә, сәламәтлек, иҗат уңышлары, бөтен җирдә уңышлар булсын һәм безнең фондтан матди ярдәм. Рәхмәт язсын. Зур рәхмәт. Мондый ярдәмнәр әле бик күп булсын, Әдилә. Амин, шулай булсын. Уңышлар телибез. Һәм без сәхнә артына киттек. Мине каларсыңда сенеркән, таң җиле булып исәм миркән. Резида, сен артык елларга бирелеп киттең ахырсы. Онытма, без театр сәхнәсендә түгел, без татар моңы бәйгесендә. Беләм, Динар, мин үземнең кайда икәнне онытмадым, бик яхшы беләм. Син җырлагач, мин әйтәм, әллә Резида Туфан Миңнуллинның Сөяркә спектакленнән Әнисә ролен башкарам икән дип уйлап куйдым. Драма героеның тирән хисләрен чагылдырган әлеге гаҗәеп җыр бүген сәхнәдә һичшиксез яңгыраячак. Аны безгә моңлы сандугачларыбызның берсе, Татарстанның халык артисты Фирая Әкбәрова Һәм татар моңы бәйгесенең лауреаты Миләүшә Хәсән шуны бүләк итәр. Туфан Миңнуллин сүзләре Фуат Әбүбәкеров киен. Sirlərimni jillər gənə belə Sin jillərdən sıra xəllərimni Səlim yolla jillər belən gənə Minə damırsınma sinirgəm Tam jili olub isəm minirgəm Tam jili olub isəm minirgəm Jibersem barıp gider miyken Ağım suğa salsam sağışımı Sağışlarım ağıp gider miyken Deniz aşırsın sinirken Koş bulaşıp gitsen minirken Koş bulaşıp gitsen minirken Deniz aşırsın sinirken Koş bulaşıp gitsen minirken Koş bulaşıp gitsen minirken Gül bakşağa kızdan sokmaklardan İzlet yerim senin gözlerini Güller arasında zengin şeşer Hatırla da senin gözlerine Sen alim verirsin ayıken Güllerge başım isen minirken Güllerge başım isen minirken Başıp gitsen minirken Mine tanırsın Mine tanırsın Татарстанның халык артисты Фирая Әкбәрова, Миләүшә Хәсәнчева 22 яшь Башкортстан, 21 яшьтән алып 35 яшькә кадәр булган вокал соло хатын-кыз тавышы номинациясенең 3-нче премия лауреаты. Тәбриклибез, дуслар.
Зифет, менә синең генерал Шаймуратов спектаклен күргәнең бармы? Генералларны күргәнем бар, менә Шаймуратов дигәнен чиратканым булмады кебек. Менә чыннан да спектакльгә караганда анда яңгыраган җырлар күпкә популярлык казанды. Сүзем почтальон җыры турында бара, әлеге җырны заманында Әлфия Авзалова башкарып танытты һәм дөньяга чыгарды. Бүген Энҗе Әхмәтҗанова безгә легендар почтальон җырын башкарачак. Баянда татар моңа 2010 лауреаты Айдар Вәлиев. Шамил Насыров сүзләре, Таһир Кәримов көе. Oralarның яраклыгын кем якын айта. Сагынганда сагыш даруын кем алып кайта. Почтальон, почтальон, почтальон якын айтала, почтальон алып кайта. Почтальон, почтальон, почтальон якын айтала, почтальон алып кайта. Туган авылыңнан хәбәр хәл кем алып килер. Кемгә кемнең хатлар язган, кемгә белер. Почтальон, почтальон, почтальон алып киләләр, почтальон белер. Почтальон, почтальон, почтальон алып киләләр, почтальон белер. Сөйгәнемнең якты өметен кем хәбәр итәр. Дусларыңа ут эченнән кем сәлам итәр. Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итәр. Почтальон сәлам итәр. Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итәр. Почтальон сәлам итәр. Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итәр. Почтальон сәлам итәр. Энҗе Әхмәтҗанова 15 яшь, Казан 15 яшьтән алып 20 яшькә кадәр булган вокал соло хатын-кыз тавышы номинациясенең беренче премия лауреаты һәм Татар моңы 2010 бәйгесе лауреаты Айдар Вәлиев. Дуслар, котлыйм әле беренче премия лауреат исеменә лаек булу белән Энҗе. Күрдегезме? Тере тавыш, тере музыка. Чын күңелдән шат Энҗе өчен. Татар моңы татарлар яшәгән барлык төбәкләрне гизеп чыкты. 2017 ел дәвамында сайлап алу турлары Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Түбән Новгородта, Башкортстанда, Екатеринбургта, Оренбург өлкәсендә, Магнитогорскида, Нижневартовскта, Үзбәкстанда, хәтта Украинада узды. Шөкер, бәйгебезнең географиясе елдан-ел киңәйгән. Мисал өчен, бу ел Үзбәкстан, Чехия, Кытай, Бөек Британиядан яшь башкаручылар катнашты. Мәсәлән, Айбар Ашкеев, Казахстан егете, Бао Вензе Кытайдан, Раушан Хаджаков Үзбәкстаннан. Аларны татар моңы бәйгесе берләштерде. Шын мәхәббәт пьесасыннан Әбдрәм диңгез җыры яңгырый. Тәҗрибәт сүзләре, Сәлих Сәйдәшев музыкасы.
Dereli dingisi güzel dingis ay güzel dingis Kır yavrum kır gel dingis ay kır gel dingis Doğmadan İskender'e İskender'e Aybar Aşkiyev 20 yaş Қазақстан. Регионlar arasında vokal solo nominasyasının birinci premiya laureatı. Bao Wenze 23 yaş Xitay. Rегионlar arasında vokal solo nominasyasının 3. premiya laureatı. Hem Ravshan Hadjakov 28 yaş Özbekistan. Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti'nin maxsus prizi bilen böleklenə. Kan dostlar, albatta baygimizning bizagi Rasim Ilyasov yetakchiligidagi Qozon Nuri xalq muzika o'yin qirollari orkestri. Agar Ravshan Hadjakovni bölekni topshirilishi sahnamiz turine Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti reisi birinchi o'rinbosari Danis Kanisula Shakirovni chaqiramiz. Hayırlı gün, hayırlı iş, hürmetli tomoshachilar, qadrli millatdoshlar. Tatar qoydagina yashasa da jırlı xalq, mungli xalq. Hamna bu yaşları bizde Tatarның merkezi bulgan Qozonga, Qozon sahnasini yo'g'lagancha qatli Tatar Kongresi qanotасында ishlab keluvchi Tatar uyushmalari tarafından uyushtirilib kelayotgan bayram choralarında saylanib, mana bunda taqdim etiladi, Qozonga taqdim etiladi. Ravshan turida ayrim aytasi keladi. Ko'pdan to'lgan hali bizning O'zbekiston tatarlari ayrim bir tur bilan Tatarston rayonlari shu hisobdan Qozonni da endi bir yo'g'laganlar edi. Chunki anday talantli yaşları bizning behisab Ravshan o'zinchalikli. Şuna göre bayram bilan qutlaymiz ham Bütün Dünya Tatar Kongresining maxsus bo'ligini iya. Bayram bilan. Shuncha bayram qutlaymiz. Rahmat. Yıl sayın bәйге qatnaşuvchilari o'zlarini 4 nominatsiyada suni yolg'iz jırlov, akadem vokal, instrumental boshqaruv, vokal ham vokal instrumental ansambllar. Alar arasında en popüler nominatsiya neydi deb o'ylaysiz? Dürüs, yolg'iz vokal nominatsiyasi. Tataristondan gana şuşa nominatsiyada 100'den ortiq kishi o'z baxtin sinab qararga bo'ldi. Hali bu regionlarni sanamishi. Regionlarda şulay yo'q, haligi nominatsiyada aktiv qatnaşdı. Instrumental boshqaruv nominatsiyasida bu yil aktiv qatnaşdı. Ilnur Qulahmatov yetakchiligidagi instrumental duet hozir bizning yonida chiqish yasayashaq. Sahnaga chaqiramiz sizni yigitlar. Rahmat etingiz.
Сағиев вокаль һәм вокаль инструменталь ансамбльләр номинациясендә 2-нче премия лауреатлары. Ак чәчәкләр фильмында меңләгән тамашачының яраткан җырчысы, моң иясе Хәния апа Фәрхи минем кадерле җиңгәм Сәхип Җамал ролен башкарды. Һәм без аның белән бер фильмда төшүебезгә чиксез бәхетлебез. Әлбәттә, аның белән уйнаган эпизодлар, аның җырлары мәңге безнең күңелдә сакланачак. Һәм фильмда ул башкарган яшәргә кирәк балам җыры ничектер безгә васыят булып калды кебек. Сәхнәдә Хәния апаның якташы, Башкортстан Республикасының Тәтешле районы кызы Нәфисә Назарова. Рөстәм Закуан сүзләре Вил Усманов кие. Яшәргә кирәк, балам. Тормыш юласы кәлтәле, шыма юллар бик сирәк. Катлаулы шушы юллардан кайпылмай бару кирәк. Ул чәчәк аталганлы, ак чәчәк ата балам. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк балам. Ул чәчәк аталганлы, ак чәчәк ата балам. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк балам. Yazmış bezine her şahsının kamşılap hatta kıyınay. Düze alsan barasına bir kıymet hakan tüli. Ol şeşek analardan, ak şeşek analardan. Yazmışlar ul bir katlarına, yeşerge kirek ballar. Sabırdı sarı altın, dip yuka sanalmadan. Zinnetli ve yakşı kişi sabırlardan sanalgan. Ol şeşek atalanıda, ak şeşek ata ballan. Yazmışlar ul bir katlavlı, yeşerge kirek ballan. Ol şeşek atalanıda, ak şeşek ata ballan. Yazmışlar ul bir katlavlı, yeşerge kirek ballan. Yazmışlar ul bir katlavlı, yeşerge kirek ballan. Нәфисә Назарова, 22 яшь Башкортстан. 21 яшьтән алып 35 яшькә кадәр вокал соло җырлау хатын-кыз тавышы номинациясенең 1-нче премия лауреаты.
Әсәм оқушылар әлбәттә шулай сиңа бүләккә. Бездән синең игътибар иткәнең бармы? Фильмда, спектакльдә җырланган җырлар эстрада җырлары белән бер рәттән тамашачы күңеленә үтеп кереп кала. Син хаклы, Динар. Әйтик, кыргыз драматургы Марбажиевның Кияү белән Кәләш спектаклендәге Кишер җыры бик тиз мәхәббәт яулады халык арасында. Әсәр телевизион спектакль буларак Фирдәүс Хайруллина белән Шамил Бариев башкаруында зур уңышка ирешкән була. Бүген исә әлеге җырны бәйгебезнең катнашучысы Казан кызы Регина Рәшитова башкарачак. Аңа яшь талантлы артист Ришат Әхмәдуллин да кушыла. Зөлфәт сүзләре Фуат Әбүбәкеров кие. Кишер. Нәрсә булды? Бар дөньяга килә, нигә бер көн дөнья Якты шулай, яктı benim könlüm. тартым булай, барызлар сиңа, Гомерлеккә, бар язлар сиңа, гомерлеккә, күзләремнең нуры, сиңа гына, сүзләремнең маңа, сиңа гына. Бар dünyaga minnet, nurla kulum, nişleri ölürler, nerse bulur. Nazlarımla kişer, сыңарdılar, yazlarımla kişer, сыңарdılar, gözlerimle kişer, сыңарdılar, sözlerimle kişer. yalattılar, boş bulan ışık, Kollarımla, koşulan ışık, yollarımla, aşıklar ışık, yollarımla, aşıklar ışık, uylarımda. Barısında kişer, yalak gerek, min kişer yalamu, bitken gerek Barısında kişer, yalak gerek, min kişer yalamu, bitken gerek Kişerinde Регина Рәшитова 20 яшь, Казан. Һәм Ришат Әхмәдуллин. Ризасыңа игътибар. Алкышлар белән затабыз безнең конкурсантларыбызны. Бу алкышлар сезгә. Татар театры спектакльләре арасында рекордлар китабында кертерлек сәхнә серләре бик күп. Шуның берсен Диләфрүзгә Дүрт кияү спектакле. Әсәр авторы Туфан Миңнуллин бер әңгәмәсендә әлеге спектакльне 1500 тапкыр уйнадылар дип әйтте. Бу бит гаҗәп һәм сокланырлык, Динар. Шулай татар сәхнәсендә иң озак уйналган спектакльләрнең берсе дә нәкъ Туфан абыйныкы. Легендар Әлдермештән Әлмәндәр комедиясе сәхнәдә бер туктамый 30 елдан артык уйнала. Җыр теле халыкчан Әлмәндәр картның матри килен, шурты матыр, дибер шатыр үтте китте яшь гомер кебек репликалары хәтта халык телендә дә үтеп керде. Аларда яңгыраган җырлар исә бер генә буын тамашачысын да битараф калдырмады. Моның шулай икәнне хәзер үзегез дә инанырсыз, сәхнәбез түрендә татар спектакльләрендә яңгыраган җырлардан торган попури.
Сәхнәдә Әрүгәйдә төркеме. Һәм бәйгебезнең катнашучылары Илһам Яруллин, Илдар Насыров һәм Нуршат Батаршин каршы алыгыз. Алкышлар белән Sandığı bulur idim de kollarla donar idim. Sandığı bulur idim de kollarla donar idim. Yağmur kamçıları bulup aldığına damar idim. Yağmur kamçıları bulup aldığına damar idim. Dilek rüzgâr bağlısın mı? Dilek rüzgâr sizesin mi? Ellesinden benim gibi yanasın mı? Giyesin mi? Ellesinden benim gibi yanasın mı? Giyesin mi? Yanımda sinar girelim Durmuş yıkadılar çeşlerinden Gözlerinden asla uğrarım Durmuş yıkadılar çeşlerinden Gözlerinden asla Bundan şirin bayısı direkte Başın isen de bilmedim Başlayıma hasret giyende Başın isen de bilmedim Başlayıma hasret giyende Başın isen de bilmedim Başlayıma hasret giyende Dalımın var Allah korga diyen asılı kız Nöbeytin melle uçmazsa Siz dövmeysen de bilmedim Matur matur kızlar düşmazsa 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 Әрүгәйдә төркеме. İlham Яруллин 19 яшь Орша. Вокал сол ерләр таушы номинациясының 2-нче премия лауреаты. Илдар Насыров 23 яшь Ульян. Нуршат Батаршин 23 яшь Әлмәт. İlham фонды бүләге иясе. Нуршат. Кайда безнең Нуршатыбыз? Нуршат кил әле монда. Нуршат чыгалы. Әле бит Нуршат безнең махсус бүләк иясе булды. Илһам фонды бүләк иясеме? Һәм Нуршат сине Нуршат, сине шын күңелдән тәбриклибез, уңышлар телибез. Рәхмәт яусын сиңа. соңгысы булмасын. Иң мөһиме. Нуршат. Илһам фонды җәмәгать бу яңа гына оештырылган фонд, әле 1 ел гына. Нуршат һәм тагын 2 конкурсантыбыз шул фондтан премиялар алды. Мин сине бик рәхәтләнеп котлыйм һәм шул фондтан, шул фонд исеменнән сиңа зур уңышлар телим. Миләүшә Ләбирова, әлеге фондның җитәкчесе. Рәхмәт яусын Нуршат. 2017 елгы конкурсның төп үзенчәлекләре мөгаен академ вокалга басым ясау һәм инструменталь башкаруга игътибар бирүдер. Нәкъ шушы юнәлешләр бүгенге көндә иң катлаулылардан санала. Һәм бу номинацияларда гадәттә конкурс бик кечкенә була. Тик быел
Bu nominatsiяларда шын ярыш булды. Чөнки көчле конкурсантлар җитәрлек, Гүзәл Җиһаншина һәм Алисия Мамина нәкъ шундыйлардан. Наемщик музыкаль драмасынан Гөлйөзем ариясы, Таҗигызәт сүзләре, Сәлих Сәйдәшев көе. İkinci premiya laureatı Alisiya Mamina 24 yaş bitireç Akadem Vokal nominatsiyasının 3. premiya laureatı. Котлыйбыз кызларны. Татар моңа бәйгесенең даны ерактарга тарала. Аны безнең конкурсантларыбыз таныта. Шундыйларның берсе Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче милләттәшебез 2012 елда Татар моңа бәйгесендә беренче премия лауреаты булган
Динар Байтимиров. Ул үзе язган җырын башкара һәм әлеге җырның актуальлыгын сез хәзер үзегез ишетерсез. Ана теле Динар Байтимиров сүзләре, Динар Байтимиров һәм Марсель Саяхов көе. Ana dene Andağına sabışanın Ravşan gele Kışkı işte biler ne nakiyetleri Enilerinin ben üzeri ben ukiye Hadayım singaya gemaşa Şırlarının dayını tatlısı sindegine Uylarının dayını yakıtısı sindegine Tuğan ilinin baylığı da maturlığı Ul elbette balday tatlı tuğan terinde Hadayım singaya gemaşam Ana terenlerin yaratam Aşanı singaminde bakılam Tuğan terenle sakla Allah Aşanı singaminde bakılam Tuğan terenle sakla Allah Dinar Baytimirov. Рәхмәт сиңа, Динар. Ерак араларны якын итеп килгәнең өчен, татар моңы белән бергә булганың өчен һәм татар җанлы булганың өчен зур рәхмәт. Бәйгебездә катнашучы моңлы сандугачларга бик үк җиңел булмады. Алар мәртәбәле жюри алдында берничә тапкыр имтихан тотты. Дөрес, 5 көн дәвамында Татарстан Яңа Гасыр телеканалында бәйгебезнең 2нче һәм 3нче турлары узды. Хөкемдарларыбыз безнең конкурсантларыбызны телевизор экраннары аша карап, бәяләп бардылар. Аларга бик җиңел булмагандыр. Әйе, быел татар моңы бәйгесенең жюри әгъзалары рәтенә Зөлфия Шакирова да кушылды. Аның сүзләренчә, сәләтле яшьләргә бәя бирү бик үк җиңел булмады, әмма бик күңелле булды диде. Зөлфия апа махсус премия булдырды. Зөлфия ханым, рәхим итегез. Татарстанның халык, Башкортстанның ат казанган артисты Зөлфия Шакирова Һәм Зөлфия апаның махсус премиясенә ия булучыларны сәхнәгә чакырабыз. Регина Рашитова, Казан, 20 яшь. Һәм Илдар Насыров, Ульянов, 23 яшь. Башта ирләргә бирәләр безнең мусульманда бит. Шуңа күрә ир егетләргә уңышлар сиңа Никәш. Кызым сиңа шулай ук уңышлар. Бәхетле булыгыз. Махсус Зөлфия Шакирова премиясе
Шулай итеп, сәхнәбез түрендә Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Зөлфия Шакирова. Юлшы жыры. Гөлшат Зайнашева сүзләре халык кие. Ormanı karlar, zengin güller, soğuk kıta yoluşuna. Var tabiat, jırlı başlı, bizi jırlasa yolcara. Yollar uzak, iller bize koyağına bağlıyız. Jırlı jarlı yürgeç yoldan varlıyız biz, varlıyız. Yılğa çıksam selam verem, hem yaprak hem ağaç. Yoldaşlarım isenmedi, kanda sayırı sandılar. Yıllar uzak, iller bize koyağına bağlıyız. Jırlı jarlı yürgeç yoldan varlıyız biz, varlıyız. Beynimizin jüri əzəsi yaratqan jırşımız Zülfiyə Şakirova. Hazır sahnede Galiye bilen Zahir dueti yangırayacak. Bu jırını tamaşaçılar birinci topkır Başkırtistanның көрнекле язучы Tahir Ахунҗанов хикәясе буенча куелган Galiye спектакльнән ишеттеләр. Беләсеңме, Динар, Галия спектакле Башкортстанда беренче 10 ел эчендә генә дә 500 тапкыр уйналган. Бүген бу җырны татар моңы бәйгесе лауреаты Галина Шәйхетдинова, Татарстанның атказанган артисты Филус Таһиров белән бергә җырлаячак. Әмдә Матнабаев сүзләре, Рим Хәсәнов көе. Yıldızlarga yıldız atılganda Uçraşkanlar günler dildiler Bu dünyanı bilgenimine alır Senin varlığını bildiler Senin varlığını bildiler Sin fayda bin şunda variyan Şartlanan yılımın hem gülen Mehadet ardında başlayan
Yıldızlardan yıldız adılanda kömürlerim yanıp yuvarlar Bülbüllerden üzüm Mengü yana, mengü şırlana Mengü yana, mengü şırlana Seni bayrağı şunda hariyem Şarlanan yılımın ben gülem Ne kadar balında vasiyem Sin bayramın şunda saklıyam Seni bayrağı şunda zariyem Seni bayrağı şunda zariyem Gülüne Şeyhüddinova 20 yaş Qozon Vokal solo xotin qiz tovushi nominatsiyasining 3-chi premiya laureati ham Tatar mo'na baygasining jyuri a'zosi Filuz Qohirov. Filuz oğuyun da kilsin diler. Ay rahmat. Bu alkışlar sizin için. Rahmet. Татарстанның от казанган артисты Дина Гарипова да бәйге безнең хөкемдары иде. Ул Татарстан яңасы телеканалын карап, дистанцион рәвештә бәяләп үз тавышларын бирде һәм үзенең махсус бүләген дә әзерләп куйган. Әйе, әлеге бүлеккә кем ия булганын без бераз соңрак белербез. Ә хәзер сәхнәдә Татарстанның ат казанган артисты Дина Гарипова. Һәм Татарстанның халык артисты Айрат Хаметов җитәкчелегендәге Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Су буенда Данилә Вәлиуллина сүзләре, Радик Сәлимов көе.
Татарстаннан от казанган артисты Динә Гарипова, Бурайда Радик Салимов, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле һәм Казан нуры оркестры. Muhterem tamaşaçılarımız şulay itib, Dine Garipovanın maxsus бүлегенә Казан kızı Әдилә Зиннатуллина лайык дип табылды. Аңа 15 яшь. Әдилә, рәхмәт. Котлыйбыз сине әлеге җиңүең белән. Ай, рәхмәт. Менә бит нинди зур бәхет. Рәхмәт яусын Динә. Шуның белән бәйгебезнең беренче өлеше тәмам. Алда сезне бәйгебезнең иң-иңнәре, тагын да көчлерәк конкурсантлары һәм махсус кунакларыбыз белән очрашу көтә. Достлар, кыска вакытлы тәнәфестән соң Татар моңы халыкара яшь башкаручылар бәйгесенең лауреатлары сезне янә моң дөньясына чакырып кала. Тәнәфес. Җомга көндә 3нче премия лауреаты. Фильмнарның саны арта бара. Бу инде чыннан да сөенечле күренеш. Ә моннан 11 ел элек тамашачы Ялан аяклы кыз фильмындагы Дилбәр язмышы белән яшәде. Аның өчен куанды, аның белән бергә борчылды. Фильмда яңгыраган җырлар халык арасында бик тиз популярлык казанды. Хәтерләсәгез, син теләп алган сагышым җырын төп герой Дилбәр ролен уйнаган Асыл яр башкарды. Әлеге җырны кабат тыңлап үтик. Каршы алыгыз сәхнәдә Асыл яр һәм бәйгебез катнашучысы Филарис Муртазин. Равил Файзуллин сүзләре Дил Усманов кыя. Yaratıp gidip bana
Fideris Murtazin, Ozan, Olar Mığı Beygisi'nin diplomatı. Hem Oslo Yan. Rahmet. Kutlayız sizni. Qadrli do'stlar, kelasi jur turunda ko'p silab turmasak da bo'lar. Chunki so'zlar ortiq. Келешем бу җырның популярлыгын хәзер сәхнәгә чыгачак конкурсантларыбыз дәлилли. Шунысын айтып өтик, bir сәхнәдә Түбән Новгород, Башкортстан, Удмуртия, Татарстан, Казакстан, Чиләбе. Һәм Татарстанның атказанган артисты Алсу Әбелханова. Айгөл Ахмәтгалиева сүзләре Дил Усманов кие. Ак чәчәкләр. Ак çiçekler, appak yazılar biten, ak ümitler biten gözlerde. Aklı gözler ötken ömür özel indi dizlerde ak güllerle çarşıda sağlam yüreklerle salasıydı ak çiçekler gibi kapak olan saklı balasıydı. Yaşayan damlasız gerçekten Sev aşkı şafayla kendine Baktı günden koyadığında ömür Şık tamşısı bunu tüyüne Ahirlerle Şokçalısı alıp Yüreklerle salasıydı O çiçekler Gibi kapak bulup Saklı gele bağlasıydı Ömür taşı bize aşağı jiler Yanar yılış uçak düşerken Ok çiçekler yıldız bulur yanar Dönüp durursun gökyüzlerden Ah güllerden Yoncalası alıp Yürekler yasalasıydı Ok çiçekler
Һәм безнең шунысы сөенечле, катнашучыларыбызның берсе дә бүләксез китми бу бәйгедән һәм дипломантларыбызны бүләклибез. Китмәгез, зинһар өчен безнең дипломантларыбыз. Сәхнә түренә узыгыз. Шулай итеп, Раушан Сөләйманов 20 яшь Башкортстан 3-нче премия лауреаты. Бүләк алгач кемнең утырасы килсә, инде тизрәк кайтып китәсе килә сәхнә артына. Без безнең конкурсантларыбызны чын күңелдән тәбрик итәбез. Аларга киләчәккә зурдан-зур уңышлар телибез һәм дәвам итәбез, Зөлфәт. Безнең бүләкләребезне әйтикме соң? Бүләкләребезне Соңрак күрсәтәбез. Татар моңы 2017 бәйгесендә җиңү яулаган барлык лауреатлар Мәдәният министрлыгы каршындагы һөнәри белем бирү көллияте директоры Раушания Сәүбанова һәм аның укучылары тарафыннан эшләнгән милли бизәкләр төшкән сувенирлар белән бүләкләнә. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең алдыгызда Ульян кызы, аңа 16 яшь, Алина Әсмәтулова чыгыш ясый. Шулай ук аңа Татар моңы 2010 бәйгесенең лауреаты Илнар Ялалов кушыла. Зәңгәр күлмәк. Әхмәт Рәшид сүзләре, халык көе. Алина Әсмәтулова 16 яшь Ульян. Алина Әсмәтулова Татарстан Республикасы каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм итү фондының махсус призы белән бүләкләнә. Dosa
deyip yalga gidip isen kaytalmasam Алмаз Хөсәйенов 21 яшь Башкортстан. Вокал йөргән таушы номинациясенең беренче премия лауреаты. Алмаз Хөсәйенов. Әфәрин. Алышлар үзеңә. Илдар Юзеевның «Йонар чәчәк» пьесында Фәүзия җырын беренче тапкыр татар театры йолдызы Рауза Хайретдинова башкарды. Әсәрне сәхнәгә куйганнан соң инде шактый еллар узуга карамастан, җыр әле дә булса җыр сәнгатендә лаеклы төстә үз урынын алып тора. Бүген дә хөрмәтле тамашачылар, бу җырны ишетү бәхетенә ирешербез. Аны Санкт-Петербургта яшәүче конкурсантыбыз Әдилә Әхмәтова башкарачак. Беләсегез килсә, Әдилә әле җырчы гына түгел, ул шулай ук блогерда. Аның Instagram битендә 8000 кеше язылган. Алар арасында 5683-се мин. Менә бит. Әдилә шикел һәм рус җырларын татар теленә тәрҗемә итеп җырлый да шуны үзенең интернет челтәренә элеп куя. Шулай итеп ул чит төбәктә яшәп татар җырын, татар мәдәниятен башкалар арасында да таныта, дуслар. Бу бит алкышларга, алкышларга тиешбезме? Шулай бит. Шулай да каршылыгы сәхнәдә Фәүзия җыры белән Татарстанның атказанган артисты Лилия Муллагалиева һәм татар моңы бәйгесенең лауреаты Санкт-Петербург шәһәреннән Әдилә Әхмәтова. Илдар Юзеев сүзләре, Мирсәет Яруллин көе. Нинди матур uzun yolga çıktık, yanar şeşeğidir yol başı, şeşek sulgan senin yıllarına, limanga şeşek sulgan senin yıllarına, indim ona tügen yıldaşım. Yaşadığına defter bilden işte ecil aşağı, yanaklarda konağa doğuşuna ida olup gidelim işmasa. Yanar şeşeğine, kızlar şiken ezlim dağlayım, uçan inem sığgan yüreğime,
başka bağlanıp yanayım. Uçağın ilgem sürgen yeğenime, siden başka bağlanıp yanayım. Siden başka bağlanıp Әдилә Әхмәтова 24 яшь Санкт-Петербург регионнары арасында вокал соло номинациясының 3-нче премия лауреаты һәм Татарстанның атказанган артисты Лилия Муллагалиева. Сезнең алкышларыгыз, дуслар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, алда әйтеп киткәнебезчә, безнең бүләкләребезне Мәдәният министрлыгы каршындагы һөнәри белем бирү көллияте тәкъдим итә. Татар тотып карамыйча ышанмый ди. Минем шуңа күрә безнең тамашачыларыбызга күрсәтәсем килә бу матур бүләкләрне. Менә шушындый беренче премия лауреатына ия булган кызларыбыз өчен менә шушындый бик матур алкалар, карагыз әле, бу Көмеш алкалар. көмеш һәм зиннәтле ниндидер таш. Мин белеп бетермим. Һәм менә иратларыбыз өчен беренче премия лауреатлары менә шушындый күн, кайыш, карагыз нинди шәп бүләкләр. Ә инде икенче, өченче премия лауреатлары өчен безнең милли түбәтәебез, калфагыбыз һәм монысы инде без узган елында күрсәткән идек. Ел сайын Розаның кызыга торган бүләге. Шуның өчен генә булса да татар моңы конкурсында катнашыр идем ди ул. Менә шушындый читекләр, карагыз әле нинди. Ай-яй-яй-яй-яй. Сезнең алкышларыгыз. Зур рәхмәт, кызлар. Рәхмәт яусын кызлар, без дәвам итәбез. Димитровград егете Фәнил Галиуллин гомере буе Казанда укырга хыялланган. Кечкенәдән үк Салават Закиевичнең җырларын тыңлап үскән, төнне уятсаң да Салават абый репертуарындагы теләсә нинди җырын да җырлап бирергә сәләтле бу егет. Шулай итеп, Фәнил бүген Татарстанның атказанган артистлары Фәридә Алсу дуэты белән бергә чыгыш ясый. Кеше бәхетенә үрелмәгез. Рәмзинә Тимерова сүзләре, Муса Смаков көе. Sınırsılık sigenlerini gaybet dutlarına salmağız. Başıratmağız, zinhar bağlamağız. Sıyırı tut saplık bağlamağız. Kışı bəxtine ölmeyiz. Kümleşmeyiz, sağır olamaz. Bugünümüz bəxtine yürtegesiz. Kümleşmeyiz, sağır olamaz. Bugünümüz bəxtine yürtegesiz. Bakıldırsın varır yolumuz. Kışı sürsün, kışı verdiler. O sözü bir vardır seydirgen. Ülgenler bitkiye faydalılar. O süzgerik sığlar bilmez. Kışı bəxtine ölmeyiz. Günləşməyiz, sağır olamaz. Bugünümüz bəxtine yürtegesiz. Bakıldırsın varır yolumuz. Kışı bəxtine ölmeyiz. Günləşməyiz, sağır olamaz.
Татарстанның атказанган артистлары Фәридә Алсукова һәм Фәнил Галиуллин 21 яшь Димитровград регионнар арасында вокал соло номинациясенең 2-нче премия лауреаты. Театр кеше күңеленә иң якын сәнгать түридер мөгаен. Ул кешене бер гамен оныттырып, сәхнә дөньясына алып кирип китә. Ул аны уйландыра да, моңландыра да, көлдерә дә, елата да, җырлата да. Мирхәйдәр Фәйзинең асыл яр әсәре дә нәкъ шундыйларда. Заманында әлеге спектакльдән асыл яр җырын Хәйдәрбекичев белән Зөһрә Сәхәбиева башкарганнар. Бүген исә бу онытылмас җырны татар моңы бәйгесенең лауреатлары Рамиля Зиннатуллина һәм Ленар Шәймөхәммәтов сезгә тәкъдим итә. Мирхәйдәр Фәйзи сүзләре татар халык көе. Рамиля Зиннатуллина 22 яшь Тарман 2-нче премия лауреаты. Ленар Шәймөхәммәтов 28 яшь Башкортстан 2-нче премия лауреаты. Котлыйбыз җиңүчеләребезне 1959 елда татар халкын шаулаткан күңелле вакыйга була. Шушы елда мәркәзебез Казанда телестудия эшли башлый. Аның ачылуы телевизион спектакльләр әзерләү мөмкинлеген тудыра. Студия ачылып берникадәр вакыт үткәч, тамашачы хөкеменә бер артлы Галиәскәр Камалның 1-нче театр, Банкрот, Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл һәм башка спектакльләр тәкъдим ителә. Әдип Әхсән Баянга да танылуны Зәңгәр кыңгыраулар пьесасы буенча сәхнәләштерелгән телевизион спектакль алып килә дисәк тә, һич тә ялгышмабыз. Халык тарафыннан ул бер тында карала. Зөлфирә Зарипова башкаруындагы Зәңгәр кыңгыраулар җыры соңрак эстрада артистларының репертуарына күчә. Бүген исә без әлеге спектакль өчен махсус язылган "Синең өчен" җырын тыңлап китәрбез. Каршы алыгыз, сәхнәбез түрендә Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бәриева һәм татар моңы бәйгесенең катнашучысы Чиста егете Әлфис Галиуллин. "Синең өчен" Зәңгәр кыңгыраулар спектакленнән Әхсән Баян сүзләре, Фуат Әбүбәкеров музыкасы. Синең өчен чәчәк җыям, сайлап син сөйгәнемә
kaldı yara izleme Digen sözlerge sine küten bir yaşlıktan bugünkü günlerge Sine küten bir yaşlıktan bugünkü günlerge Senin için şeşek ziyan bulmasam da yanımda Bilmesin bir günden gülsen de biraz bulan Uşanmayın olmalı yara Üzüleme digen sözlerge sine küten bir yaşlıktan bugünkü günlerge Şeşek ziyan kıskanmayıp olmasana Taşıra şuva ne kaderim şeşekler ilde vara Uşanmayın olmalı yara Üzüleme digen sözlerge sine küten bir yaşlıktan bugünkü günlerge Seni küten yaşlıktan bugünkü günlerge Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бариева һәм Әлфис Галиуллин 24 яшь чистай инструменталь башкару номинациясенең 2нче премия лауреаты. Тәбрик итәбез, Әлфис. Зифет, бу Әлфис бигрәк шая егет. Быел бәйгедә үзен 2 номинациядә сынап карады, җырда да, инструменталь башкаруда да. Булдырды бит менә инструменталь башкаруда. Нәкъ шулай. Әфәрин. Инструменталь башкару дигәннән бәйгебезнең алыштыргысыз хөкемдары Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев узган ел мөгез чыгарган дип әйтсәң дә була. Ул татар моңы бәйгесендә бер юлы сәхнәгә әллә 18, әллә 20 баянчы әзерләп чыгарган иде. Быел дәрселә булса күрсәтер микән, мөгез чыгарыр микән дип көтеп торам әле мин. Әлбәттә, Зифет, быел да тамашачыны шаккаттырырга уйлыйдыр билгеле, уңышлар телик. Шулай итеп, сәхнәбез түрендә Татарстанның атказанган артисты, бәйгебезнең алыштыргысы жюри әгъзасы Наил Сәгъдиев һәм бәйгебезнең катнашучылары баянчылар төркеме Әпипә көенә вариациялар.
Балалар төркеме Илнур Галиев, Сейдәш Шахразиев, Илназ Дубкин вокаль һәм вокаль-инструменталь ансамбльләр номинациясендә беренче премия лауреаты. Шулай ук сәхнәгә икенче премия лауреаты Салават Яруллинны чакырабыз. Егетләребезгә афәрин. Салават Яруллин икенче премия лауреаты. Рәхмәт, егетләр. Һәм шулай ук бәйгебезнең бизәге Татарстанның атказанган артисты Рәсим Ильясов җитәкчелегендәге Казан нуры халык музыка уен кораллары оркестры. Рәхмәт яусын сезгә. Афәрин, бу алкышлар сезнең өчен. Әбез дәвам итәбез. Курган өлкәсеннән килгән Ярамир Низаметдин Татар моңы 2012 бәйгесендә катнашып, 3нче премия лауреат исеменә лаеклы булган иде. Инде менә бу елда ул үз көчен сынарга дип килде. Әгәр дә мөмкинлегем булса, мин Татар моңында ел сайын катнашыр идем ди ул. Шулай итеп, Ярамир Низаметдинов Җәлил операсыннан Җәлил ариясы, Муса Җәлил сүзләре, Нәҗип Җиһанов көе. Ярамир Низаметдинов 30 яшь Курган Академ вокал номинациясының беренче премия лауреаты. Мұрадына ирешті Ярамир. 2012 елда 3нче премия лауреаты болса, бұйыл ол бірінші премия лауреатына лайықлы деп табылды. Афәрин, Ярамир. Құттықтаймыз сені шын көңілден.
Әлі мен шыны ойлап тұрам, әгер де сен шыққан уақытта бұл арияны жырламасаң, мәселен, Әлфия Абзаловның репертуарындағы «Шеңген шешектер» деген жыр білен шыққан болсаң, микрофонның шеңгіп түшуі шындай мотор ғана тұрып келер еді. Шыны ойлап тұрдым әлі, сәтін алдыңда. Білесіңіз, біздің бәйгебіз башқалардан нәрсе білен айырылып тұра. Біздің жюри отырып қына тұрмай, финалға қадар тир түгіп, ішли де ішли. Нәқ шулай. Менің шыратағы конкурсантыбызны шақырасы келе, 20 яшілік Гүзел Хакимуллина, ол бәләкей шақта скрипкада ойнаған қызларны көріп, аларға ұқшарға тырышып, видеокассеті бар еді бет әліккі заманда. Видеокассетіні мына шулай желкесіне қойып, һәм карандашны смычок ұрына тұтып, мына шулай деп ойнай тұрған болған. Һәм әнисі қызының әлігі қыламышларын көріп, аны музыка мәктәбіне оқырға бере. Һәм мына шунда оқыған уақытта енді аның жырға да мәхәббәті уяна. Ол шулай деп жырлый да, скрипкада да ойнай башлай. Бүгін Гүзел Хакимуллина бәйгебіздің жюри әғзасы Татарстанның халық артисті Фердинанд Сәләхов белән бергә жырлаячак. Баянда Наил Сәгъдиев, моңлану. Фәннур Сафин сүзләре, Фәрит Хатипов көе. Туған айға қарап, шәшілеріне тарап, мұңсу жырлар ләкин жырлама. Сиңа қараймын мен, күзім Жарым мұңлана Сиңа қарайын күзім алайын Мен мұңланамын, жарым мұңлана Татарстанның халық артисті Фердинанд Сәләхов, Татарстанның ақ қазанған артисті Наил Сәгъдиев һәм Гүзел Хакимуллина 20 яшь, Зәй 15 яшьтән алып 20 яшькә кадәр булган вокал соло хатын кыз тавышы номинациясенең 2нче премия лауреаты. Зур рәхмәт котлыйбыз аларны. Инде дуслар, шуны да әйтеп үтәсем килә. Безнең хөкемдарларыбыз, җырчыларыбыз, конкурсантларыбыз бер-берсенә туры килеп, туры китереп тавышларны сайлыйлар. Кемдер үзенең ияләнгән тональностьта түгел, инде башкасына, көндәшенә яисә инде катнашучыга җайлырак булсын дип үзгәртеп тә җырлый. Менә нинди
үзенчәлекләре бар дип әйтәсем килә минем татар моңы бәйгесенең. Хәзер мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең өчен сюрприз. Безнең бәйгебезнең оештыручылары ел сайын яраткан тамашачыларына сюрприз әзерли. Бу үзенә күрә бер гадәт инде, традиция. Быел да бездә махсус кунак бар. Кыргызстаннан үзенчәлекле тавыш иясе, шагыйрь импровизатор, Кыргызстан Республикасының атказанган артисты Азамат Булгынбаев кунакта. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, ул Түкмә акын дип, дөрес әйттемме? Түкмә акын дип аталган жанрда дип әйтимме чыгыш ясый. Бу нәрсә аңлатып китәм. Кызыклыгына мин беренче тапкыр мондый әйберне иштәм һәм күрәм. Бу алдан әзерләнмичә, алдан ятланмаган текстсыз сәхнәгә чыгып башкару. Ягъни Азамат менә хәзер чыкты, ул менә хәзер сезгә карый, нәрсә күрә, шуны җырлый. Кызык бит, әйме? Минем үземә дә кызык, уңышлар телибез. Әле безнең Кыргызстанда шундай дип бетерә кирәк, айтыш конкурсы уза. Менә анда инде нәкъ шундый шагыйрь, импровизаторлар чыгыш ясый. Рәхимет, Азамат Булгынбаев. Кыргызстан. O işlemese mikrofon Tatarlarga bolboyda İşletme koysan akınga Tatarlar konuktu sıylabay degende oylayda Joğanday bolbosun Kırgız Tatar bir tuğan kılımdan berki yoldoşum Bugün dağın ortağın ıntımağırız ornosun Emin assalamun aleyküm ardaqtu Tatar kalkıma Tetigin ala tolup Kırgızstan men başıyıp geldim barkına Ataktuğun asıl Musa Calil'din eline aytan salamdı Tukayday olgun asıldın cerine aytan salamdı Atası Kırgız Arıstan Aytmatı asıl Çıngıs'tın enesi olup Tatar'dan men törünün aytan salamdı Kırgız menen Tatar'dın ortasından bilesin alamga ketken atağı Aytmatı Çıngız yaraldı alandıktan tuğandar Doğuşumuz bir bolup Koldoyun olgan Karaçı komuzumuz bir bolup Kırgız Tatar ortosu et yürektün toltosu bir bolalım ılayım alamga çeyin atağı dün bolalım ılayım Tatarlardın oğunu Tatarlardın kayrığı Tatarlardın ırları bul barın ardın gödündü baylığınar emeske emin akın degen Karaçı önür emestan eneske alandıktan tuğandar Tatar Kırgız eline ırdağanı gelgemin akbatan ardı silerdin cinağanı gelgemin komuzundun borun tırmağanı gelgemin Oy atayım beni çakırgan canam ile şana pay kaydasın Atayın ala toğdun gelgen son azamatırın arnasın Gece bismında yok eken Emimen ırday versem bolgonu Ak kalpak eldim batasın silerde tınday versem bolgonu Batanardı gödündün cinay versem bolgonu Oy bul Azamat Tatarıga Karaçın ırdap jatat bol jolu
Mikrofondağın iyilip sıylap jatat bol jolu. Emi kağılayın tatarın, göbeye versin katarın. Hazırkı çıkkan jaş ballar, çıkarsan eken alamga tatarlardın atağın. Ey, bir tuğan bolup kalgan son mendan akbata verip jatamın. Moğul dirijör bayken çınında, dirijör eken en kıyın. Uşunday dirijörlordu çıkargan tatar degen el kıyın. Tatar tuğanına ırdagan azamat degen men kıyın. Emi kağılayın tuğandar, Kırgız tatar ordusu aramdık degen bol bolsun, adaldık özün ordusun. Jamandık degen bol bolsun, jakşılık özün ordusun. Omatqa tolsun başыңar ordu bu jort tatarın. Siberdim o miyin Kuday koldusun. Kırgızstan'dan atqazınған artisti Азамат Болғанбаев. O zaman әлі шәйлі дүрт тапқыр микрофонны еске алды қорғадың ұзында. Біз мақсус микрофонны ішләмей тұрғанды қойып қараған дексема, нешлерсің мекен дейді. Сен шундық ойлап шығардың, һәм шундық таптың. Қара, мен қызық болып кетті. Әйдә, мен де башқарып қарайым әлі, сен ойнай аласың ғой, мен бір нәрсе жырлап қарайым. Әйдәлі, бір тұтып тұрам, әлі. Пирамида сәхнәсінде қарап тұрам розаға. Кіші қатыны бит ол, Зүлфәт, әлі нелер ойлама. Бола ма меннен? Рахмет, Азамат Болғанбаев. Bizden Azamатқа зор бөлек рәхмәт яусын. Әфәрин Зülfət сиңа да. Айрым алқышлар Зülfәтке. Келесі башқарушыларыбыз Ерау аналарына якын итеп келуші мұңлы сандуғачларыбыз. Қорышалығы Свердлау өлкәсінен Эльвира Калмыкова Бәрхетдинова, Қытайдан Сюфей һәм күрше Башқұртстан Республикасынан абыйлы інілі Рәфис һәм Алмаз Сирусиннар. Kitme Sanduğaç, Gülşah Zeynəşova sizlərə, Rüstəm Yaxin muzikası.
Gitme seni boğan ileden. Sandılaş, sandılaş, çiğnedim Башкортстан birinchi premiya laureati. Rafis Serosin 24 yosh Bashqurtdan 3-chi premiya laureati. Syufey maxsus bo'lagi egasi 2-chi premiya laureati. Elvira Kalmыкова Barxatdinova 28 yosh Tergovlikasi regionlar orasida vokal solo nominatsiyasining 1-chi premiya laureati. Tabriklaymiz ularni chin ko'ngildan. Beygisining juri a'zolarini sanab ketirga ruxsat etingiz. Beygimizning alıştırgısı juri raisi, Rossiyaning ot qozongan, Tataristonning ham Boshqirdistonning xalq artisti, professor Salovat Zakiyevich Fathiddinov. Tataristonning ot qozongan san'at ishlikchisi, Qozon davlat konservatoriyasi professori Sa'id Habibullin. Tataristonning xalq artisti Rezida Sharafiyeva. Tataristonning xalq artisti Ferdinand Salaxov. Tataristonning ot qozongan artisti Filuz Qohirov. Tataristonning ot qozongan artisti muzikant Noil Sagdiyev. Tataristonning xalq artisti Kiram Satiyev. Tataristonning Boshqirdistonning ot qozongan artisti Zulfiya Shakirova. Konkursning boshqarma mudiri Qozon davlat madaniyat instituti dotsenti Ilsiyar Shihabova. Konkursning san'at yetakchisi, Dog'istonning ot qozongan san'at ishlikchisi, professor Milawsha Oydug'anova. Hem bizning konkursantlarimiz Tatarmon 2017 baygisining qatnashchilari. Yorqin olqishlarimizni, kuchli olqishlarimizni bo'lak etigalar. Hem do'stlar, sizni Tatarmon 2017 baygisining alıştırgısız hukmdori raisi, Rossiyaning ot qozongan Tataristonning xalq artisti Salovat abi Fathiddinov beramiz. Xayrli kech, hurmatli tomoshabinlar, xayrli kech, hurmatli orkestr. Siz endi men anglashimcha o'zingizning qo'ya kelganingizni bilib kelgansizdir. Birinchidan, bu Tatar jiri tugul, bu boshqa konkurs tugul. Bu bizning bu festivalning maqsadi ikkinchi.
bu şou түгел. Мында сикермейлер, мында bu indi үзенә күрә бер тыйнаклык билгесе дип тә атырга буладыр. Иң беренче безнең таләп татарча киенү, матур иттереп. Инде менә 15 ел элек, 20 ел элек чишендергән идек, әле киендереп бетереп булмады халкыбызны. Кызларым да, егетләрем дә, Аллага шөкер, безне охшамыйлар, барды матур киенәләр. Икенчесе, халкыбызның онытылган, югалган җырларын эзләп табып, халыкка җиткерү. Менә шушындый таләпләр иде безнең. Әле татарча җырлау, ул татар моңы дигән сүз түгел. Хәзер ничек теләсә шулай җырлый кеше, үзе дә язып җырлый, хәзер кеше җыр сорап тормый, үзе яза да үзе җырлый. Аптырап тормый хәзер безнең халык. Шул вакытта татар моңы югала. Безнең бердән-бер дип әйтә алмыйм инде. Безнең бер мактаны алырлык, тартып ала алмаслык бер әйберебез бар, ул безнең моң. Тел мәсьәләсенә килгәндә, соңгы вакытта бик күп сораулар бирделәр инде, нишлибез, нәрсә булды, нишлибез, татар теле белән нишлибез дип. Мин һәр вакытта шаярып кына әйтә торган идем, гел шаярып менә бүген дә кабатлыйм. Удмурт, Мары, Чуваш халкы исән булса, татар теле яшәячәк дип әйтәм мин. Чөнки алар бездән матуррак сөйләшәләр. Аллага шөкер, тагында бер матур күренеш. Инде менә бүген әлегә тыңлап киттегез. Аллага шөкер, хәзер безнең кайсы бер егет кызларыбыздан чистырак сөйләшүче катайлар да бар икән. Шуңа күрә безнең тел мәңге бетмәячәк булса. Бүгенге түземлегегез өчен, бүгенге алкышларыгыз өчен чын күңелдән зур рәхмәт. Киләсе елга инде без бу икенчерәк форматта үткәрергә дип торабыз, чөнки берничә номинация тамашачы өчен дә, эшләүчеләр өчен дә, операторлар өчен дә бик авыр. Монда бер юлы 35 микрофон эшли. Шуңа күрә кайсы бер сезгә ошамаган урыннар булса, без алдан гафу үтенәбез. Бөтенесен дә карап бетереп булмый. Киләсе елга очрашулар насип булсын барыбызга да быелгысы тәмам. Шунысы куанычлы бу фестивальдә быелгысында мен мактанып әйтмим, үкереп әйтмим. Регионда чит яшәүче татарлар быел көчлерәк. Димәк, безнең телебез әле гаепне үзебездән, Казаннан, Татарстаннан эзләргә кирәк икән. Гаепне дә, моңны да. Шуңа күрә без моны сөйләшкән без Алла бирсә. Рәхмәт барыгызга. Рәхмәт. Зур рәхмәт, сау кич. Инде әйткән сүзләргә кушылып, шуның әйтәсе килә, киләсе елда исән сау булып очрашырга язсын. Чөнки киләсе елда әле безнең юбилей татар моңына 10 ел. Dünya
Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.